Хайрлы көн Татарстан, хайрлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, күңелле көннәр теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кереп калган кайбер вакыйгаларны бергәләп карап китик. Бүген халыкара хәйриячелек көнен билгеләп үтәләр. Көннең максаты оешма һәм айрым шәхесләрнең хәйрия эшчәнлегенә игътибарны арттыру, җәмгыятьтә шәфкатьлелек принципларын раслау. Бүген үзенчәлекле кызгылт сары төс көне. Айруча көн әфлисун, кишер, кояш яратучыларга килешә. Бүгенге көнне иң позитив төсләрнең берсе булган кызгылт сары төс белән бизәр өчен матур бер мөмкинлек. 5 сентябрьдә халыкара самса көнен билгеләп үтәләр. Пирожкиның чыгышын Хинстаннан дип санала. Аны бәрәңге, ит, җиләк җимеш белән һәм башка бик күп төрле эшлекләр белән әзерлиләр. Үзегез яраткан самсаны бүген авыз итми калмагыз. Республикабызда 1950 еллар уртасында башлап агачка оеп ясау һөнәре үзешчән иҗат төре буларак үсә. Ул елларда зур булмаган скульптура үрнәкләре, агачтан уелып ясалган сувенир продукциясе күпләп җитештерелә башлый. Хәзерге осталарның мөмкинлекләре киңрәк. Алар арасында агачка матур бизәкләр төшерүче, уеп ясаучы остасы студиябызның бүгенге кунагы Җәлил әфәнде Вилданов та бар. Ул иҗат иткән искиткеч әйберләр Татарстан һәм башка бик күп төбәкләрдә кешеләр тормышын бизи. Хәерле көн, исәнмесез Җәлил әфәнде? Хәерле көннәр. Һәрбер нәрсәнең башы була, менә сезнең агач эше белән мавыгу ничекләр башланып китте? Кай вакытта кызыксыну уянды? Кызыксыну агач эшенә кызыксыну минем мәктәптән үк булды инде ул. Чөнки электрод хезмәт дәресләре бар, агачтан указкаларын шундый кунатыкталары ясарга туры килде генә. Арга ничектер бизәк төшерәсе килә иде элегелектән инде. Аннары ничектер Казанга барып чыгып, Казанда тәрзә яңакларын бизәкләп төшергән тәрзә яңакларын карап кайткач, шул апналичник урыслап әйткәндә тәрзә яңаклары кисә башладым. Авылда күпләргә кисеп шулай йөргәч, инде аннары армиядан соң Себерләрдә эшләп кайткач, киттем училищега 16-нчы һөнәр училищесына Казанга. Аны укып бетереп, оста урысчалап әйткәндә красный девичник булып чыктым. Шуннан китте инде минем агачны шуннан бери ташлаган юк. Менә 30-35 еллар Аллага шөкер, исән сау эшләргә Худаясын тагын. Шулай булсын. Бу сезгә димәк тумыштан бирелгән шулай бит. Бәлки бабаларыгызда шулай балта остасы булганнардыр. Белектән булгандыр дип сөйләүчеләр бар, чөнки бабамның бабасы күнче булган дип тә ишеткәнем бар. Күн эшләгәндә бит инде барыбер ниндидер художественный рәсем ясау оста булмаса да ниндидер бизәкләр төшерергә кирәк булган. Может, күмер белән ул пичтә шунда рәсемен ясап барыткан булгандыр. Шуның өчен канда булгач, бәлки миндә дә шулай килеп чыккандыр. Безнең гаиләдә барыбыз да рәсем ясаучылар. Без игезәкләр, минем Игезәк Сыңарым Муса исемле, ул архитектор. Абыем сәнгать мәктәбендә балаларга рәсем дәресе кертә. Безнең гаиләдә булгач, менә ташламыйбыз, шул эштә барабыз инде. Улыгызда сезнең һөнәрдә шулай. Улым да шул 16-нчы училищены укып чыкты да, декоратор-оформительгә. Миңа булыша инде, менә музыка уенкараларын бай ларислар, шкатулкалар, сәгатьләр, люстралар барсын да ясыйм инде. Агачтан нәрсә ясарга була. Һәрбер якның менә үзенең бизәге бар дип әйтәләр. Менә кайларда өйрәндегез аны? Һәм менә сез бит инде безгә Кыркачыктан килдегез, име? Үзегезнең яктан инде менә үзенчәлекле бизәкләр шундук танып ала торганнар бармы? Шундук танып ала торган бизәкләр шул тәрзә яңакларында гына бар инде. Тәрзә яңаклары, арча яңаклары бик тәвәлләрендә башка төрлерәк, бездә башка төрлерәк. Әзрәк үзгә бар, чөнки без Самара өлкәсе белән бергәрәк торабыз. Ниндидер урыс яңатысы да булгандыр, бәлким. Разницасы, аермасы бар.
Бусы менә безнең як Ширмешән орнаменты дип. Таныйсыз димәк, сез таныйсыз күргәчме? Анар һәр орнамент үзенең восточный орнамент дибез инде, шәрык орнаменты, анарсын татар орнаменты, үзебезнең якта именно Казан тирәсендә торган төрки халык бизәкләре дә аерылып тора, чуаш бизәкләре дә, удмурт бизәкләре дә һәрберсе аерылып тора. Менә бусы аныкы дип классификация ясарга була. Сирәк агачтан сез җиһазлар, әйберләр җитештерәсез. Менә нинди агачларны атап китер идегез? Мин инде үзебезнең якта үсә торган агачлардан бигрәк тә кичкенә, нәзик, юка резьба кисергә генә каен бара, кителми дә, ярылмый да. Аннары йомшак агачлардан юкә керә инде, ысак музыка уенкыраларында нарат, чыршыдан кулланам инде. Чөнки бездә элек-электән думбралар, кылкыбызлар үзебезнең тип җирдә нинди агач үскән, шушы агачтан эшләнелгән дип уйлыйм. Чөнки аны каяндыр кайтартмаганнар бит инде. Әйе. Төрле әйбергә төрле агач кирәк. Музыка уенкыраларына бусы барса, Лариска бер төрле, сәгатькә бер төрле. Музыка уенкыраларының бер җиренә звонки агач куябыз, каты агач, грифы тагын бүтән төрле агачтан, 6-7 төрле агачтан җыела. Шундый яңгырашы матур булсын өчен. Яңгырашы матур булырга кирәк. Ни кадәр белемле булырга кирәк, искиткеч. Менә мәсәлән, менә бу алдагы планда безнең уен коралы, нинди уен коралы, нинди агачлардан ясалган, һәм аның тавышын да ишетә алсак, бик әйбәт булыр иде. Менә бу уен коралы Төньяк Америка индейцларының флейтасы, курайы, пимак дип атала торган курай, бу чыршыдан эшләнелгән, блогы кызыл агачтан эшләнелгән инде. Тавышы бик матур үзенең. Менә болай яңгырый ул. Аха, сезгә әле димәк күпмедер дәрәҗәдә музыкант булырга кирәк. Буларны яңгыратып карар өчен шулай бит? Курайларны үзем настраивать темаларга шәкер слух, ягъни мәрхүм бик яхшы йырлый иде. Шуның белән слухым теге ни татар маңының любой бер галышын алырга булдыра алам, но Илһам ага Шакиров кебек иске кара урманнарны быргалап бетереп булмый. Ничә төр музыка уен кораллары тулайым алганда җитештергәнегез бар? Тулайым алганда тепләп думбра, кылкыбызлары белән генә эшлим әле. Исәп бар ятаган, җитегән дә диләр инде татарча, ул 18 кыллы да, 23 кыллы да бара. Башкортларда алга киткән ул, аннарысын казакларда бик кечле думбралар ясыйлар. Бездә шушы уровеньгә җиткәргә тиеш музыка уен коралларын җитештерү буенча ниндидер центрлар ачып, ниндидер кичкенә генә цехлар ачырга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки бездә үзебезнең ынтылып барган музыка уен коралларын без яңартмасак, шулай ынтылып калыр дип курку хисе бар. Һәм менә музыкантларда, иҗат кешеләрендә кызыксыну уята менә мондый сирәк уен музыка кораллары? Без теге ничек дип әйтим, уята, әлбәттә уята, без башлап җибәрүчеләр дип тә әйтергә мөмкин. Чөнки без малай, минем фәнил малай музыка белән шөгыльләнә башлагач, без кылкыбыз ясый башладык. Баштан минем беренче музыка уен коралы Маринхур иде, Монголия. Аннары кылкыбызга күчтек без, чөнки борынгы Болгар җирендә 6-7, 5 гасырларда булган, менә шушы музыка уен коралларында булган дигән язмалар бар. Шуның белән без кирип киттек тә,
Татарстанның музыка сәнгатенә ниндидер бер зур адым ясадык дип мин үземә әйтә алам, чөнки улым минем барып кайтты, Якутиягә, Тувага барып кайтты, шул кубызлар минем музыка уен коралларын күрсәтеп, бездә дә шундый музыка уен кораллары бар дип, аларында да Якутия, Тувада да шушындый уен кораллары бар. Исемнәре генә үзгәрә әзрәк. Бүгенге көндә инде менә Кыл кубыз өчен махсус безнең композиторларыбыз әсәрләрдә иҗат итәләр. Кыл кубыз безнең студияда да бар. Җәлил әфәнде, кайда ул безнең? Кыл кубыз менә бусы. Менә бусы кыл кубыз. Яңгыратып буламы аның тавышы? Менә аның яңгыратып була, мин үзем уйнамыйм, малай уйный инде. Монда кәҗә тиресе тартыла инде, ат койрыгыннан, струналары ат койрыгыннан куела. Һәм әле бизәлешләр бик матур, менә теге борып күрсәтсәк. Бизәлешләр инде үзебезнең татар бизәкләрен төшерергә тырышам. Башына да, муенына да, артына да кулга тотып уйный торган музыка уен коралы булгач, теге матур да булырга. Яңгырашына түгел, бизәлеше ягыннан да матур булсын дип тырышасыз. Һәм шулай өчен сез төрле җиһазлар җитештерәсез. Алар арасында менә без күргәнчә сандыклар. Сандыкларда ясыйм. Туйларга тырышабыз. Инде без малай белән әзрәк үзебезнең элеккеге онытылып барган традицияләрне күрсәтергә, безнең бабаларыбыздан, әбиләребездән калган мирасын саклап, яшьләргә җиткерәсе иде дип матурлап, бизәкләп сандыкларны инде рекламада да җибәргәләгән булды. Бездә бит хәзер Европаның бик күп йогынтысы Европадан килде. Шуның өчен күбесе сандыкны онытып баралар. Шунысы бик кызганыч. Мин әйтмим, инде теге зур нидер производстволар ачып, сандыкны нитеп җибәрергә. Әлегә хәтле дә менә үзебезнең ясаган сандыкларны бик теге теләп алмыйлар дип әйтәм. Чөнки ата-анадан килә. Ата-ана ничек тәрбияли баласын, шуннан китә. Сандыкны ачып карау, сабан туялына сандыкны ачып карау, менә әйбер алып бирү бала-чагага, үзенең балаларына, андагы шатлык сабан туялыннан матур әйбер, әти-әни алып биргән дип киеп чыгулар, ул хәзер онытылды. Кияүгә чыкканда, безнең шулай ук иде. Кияүгә чыкканда бит инде ул туйның йөзек кашы ул. Киленне элек сандыксыз идән чыгару ярамый торган бер күренеш ел. Шуның өчен күршеләрдән булса да алып торалар. Шуның белән без сандыкны рекламировать итәбез, чөнки кирәкле әйбер ул. Үзебезнең иң кирәкле әйберләрне дә онытып баргач, һаман Европага карап, үзебезнең бай мирасыбызны сакларга кирәк. Үзебезнең культурабыз бик кичле безнең. Милләтебезнең, мәдәниятебезне саклап калырга кирәк, буыннардан буыннарга аны тапшырырга кирәк дип әйтәсез. Ә менә үзегезнең һөнәрегезнең киләчәген күрәсезме, бар микән ул? Киләчәген күрәм, чөнки бар балалар сәнгать мәктәпләре, менә Арчадан бер-ике тапкыр килеп киттеләр миңа. Шул 15, 18, 20 баланың бер-икенчесе килеп, абый менә бусы ничек эшләнгән икән дип килеп сораучылар бар. Кичкенә булса да кызыгалар. Бусы ничек эшләнәләр, бусы ничек эшләнәләр. 18-20 баланың хәтта берсе генә, икесе генә дә кирип китә алса, бу сакланып кала дигән сүз. Чөнки хәзер дә безнең вакытта да бик күп түгел. Хәзер дә бер-ике дигәндә моннан шулай җыела ул. Русчалап әйткәндә, теге штучный товар дип әйтәбез бит инде менә монда сирәк шушы һөнәр. Ул бит һәрбер кулдан эшләнгән музыка уен коралы булсынмы, шул кларислар, шкатулкалар булсынмы, сандыклар булсынмы, рәссамның, останың жаны кергән әйбер. Шуның өчен ул җанны әйбер. Аның белән теге җылы отношение була, җылы мөнәсәбәттә каласың. Хәзер чыкты яңа станоклар, ЧПУ дибез, алар
жаны югаларның. Мин шулай гына дим инде. Аны пластмастан да шулай эшләргә була, таштан да, бүтән материалдан да агачның үзе җылысы бар бит аның. Үз холкы бармы? Бар. Һәрбер агачның үзенең холкы бар. Ысак юкә бер төрле яралса, кайын икенче төрле, нарат икенче төрле, кискәндә дә нарат бер төрле киселә, имән бер төрле киселә. Имән каты агач тисәк тә ул кипшәле агач. Аның кипшәләре бар. Һәр движениене җайлап кисә белергә кирәк. И вакытында туктап калырга кирәк, бузмаска әйберне. Ансы да бар икән әле. Әгәр дә вакытында туктап калмасаң, әйберне перебарщивать итеп, шул орнаментларда да бер төрле орнамент кертеп, икенче төрле орнаментларга күчүчеләр бар. Ул Боза инде. Боза эшне. И пропорцияләрен карарга кирәк әйбернең. Бусы бик мөһим. Пропорция сандык булса, ул идәндә тора торган, мин сандык дип күкрәк киреп тора торган булырга тиеш. Сандыкның үзенең детальләре бар. Ул тумбочкада түгел, урындыкта түгел, мин сандык дип тора торган детальләре бар. Аларны онытырга түгел. Әгәр дә шуларны кертсәң, ул сандыкка әйләнә. Мәсәлән, нәрсәләр бар анда? Анда менә бу минем сандыкта инде без алга гына татар орнаментлары кертәбез. Аның үзенең элеккеге орнаментлары ромбиклар, кертәләр, квадратиклар, ромбиклар, анары галстугы кирәк. Ул галстук тимер сандыкларда да бар, и минем сандыкларда. Ул галстук менә бу бикләп куя торган телчекне чыга кертеп йозак алып куя торган галстук дим инде мен аны. И искәгә әз генә түгәрәк булырга тиеш. Бөтенләй плоский булырга тиеш түгел, тигез түгәрәк булса, менә булса инде мин сандык дип тора торган бер элементы була. Рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде менә бу безнең искиткеч матур, менә бу борынгыдан килгән шушы һөнәребезнең киләчәге булсын иде, дәвамчылар булсын иде, шулай бит. Ул үлеп калмасын иде. Бик зур рәхмәт сезгә безгә матурлык бүләк иткәнегез өчен. Уңышлар телибез. Рәхмәт. Яхшы, исән сау йөрегез үзегезне. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Бүгенге шулар, мин Зәхмәт җаны сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.